рөхсәт итегез, бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак Калпак иҗтимагый оешмасының Саба җирлегендә үткәрелгән күчмә утырышын ачык дип белдерергә. Беләсез, безнең көн тәртибе 3 көнлек. Ул елга бер була торган безнең узган ел Актаныш җирлегендә 3 көн яшәп эшләсәк, әйтәләр инде кунак кабул итәбез дип кунак булсак, һәм инде менә бу ел безнең Саба җирлегендә 3 көн без сезнең белән бергәләп монда Саба халкының, Саба җирлегенең яшәеш, көнкүреш, татар милләтенең булган бөтен гореф-гадәтләренең сакланышы, чиста пөхтәлекләре, гомумән һәр учреждениесенең һәм мондагы халыкны кешене кабул итә белүе, ачык йөзлеге, татарга хас булган бөтен сыйфатларын сезнең белән инде без үзләштердек һәм үзебезгә кабул иттек. 3 көн. Ул кеше гомере өчен бик аз вакыт, ләкин каядыр барып, нәрсәдер өйрәнеп, ягъни өйрәнү дәресе өчен ул бик күп вакыт. Чөнки 15 минутка кирип чыккан җирдә дә бик күп әйберләр үзләштереп чыгасың. Без монда сезнең белән 3 тәүлек. Бу зур вакыт. Һәм сүз башлаганда ук мин чын күңелдән шушы җирлекнең барлык халкына, җитәкчеләренә һәм инде гомуми Сабалыларга бик зур рәхмәт итәсем килә. Бик зур рәхмәт аларга. Безнең чыгышлар булыр, аннан инде котлаулар. Иң беренче сүзне без үзебезнең Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Гасимов Рауил Мөбарәк улына бирибез. Рәхим итегез. Затларыбыз менә 3 көн Саба җирлегендә булдыгыз. Инде район турында кыска гына нәрсәләр әйтеп китәргә дигән теләк бар иде. Районны миннән дә яхшырак өйрәнеп бетергәнсез дип уйладым. Районыбыз зур түгел, республика масштабында, күләме буенча, халкы буенча 31 меңнән артык кеше яши. Районыбызда төп авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәбез. Авыл хуҗалыгыннан тыш инде сәнәгать өлкәсе дә чәчәк ата дип әйтерин. Бүген күргәнсездер, бер өлешен генә селекционный центрда булдыгыз. Лесхозда безнең төп зур оешмаларыбыз шушы Саба урман хуҗалыгы, газокомпрессорный станция, Таттрансгаз оешмалары һәм инде авыл хуҗалыгы предприятиеләре. Халкыбыз төрле тармакларда эшли, үзенең эшендә, ялында булдырылган кадәр оештыра дип әйтәсем килә. Сез безнең халыкның яшәеш рәвеше белән таныштыгыз, нинди шартларда, нинди йортларда, нинди авылларда яшиләр, нинди юлларда йөриләр, нинди учреждениеларда, оешмаларда ял итәләр, белем алалар, барысында күрдегез дип уйлыйм. Һәр эшнең, һәр оешманың оешкан вакытта үзенең төп максатлары була. Сезнең инде шушы бөтен дөнья татар Ак Калпак иҗтимагый оешмасының оешкан вакытта куелган бурычлары булгандар. Аның төп бурычларының берсе татар халкының гореф-гадәтләрен саклау, гаилә мөнәсәбәтләрен саклау, аны ныгыту. Гаиләне без әле күбебез ир белән хатын дип кенә күз алдына китерәбез. Менә сезнең ярдәмдә аның ир белән хатын гына түгел, гаиләнең бөтен тармакларын, бөтен буыннарын барлап, ерактагы туганнарны барлап, бергә булып яшәүне дә сез күрсәтергә тырыштыгыз безгә. Сезнең ярдәм белән без аны сезгә күрсәткәнбездер инде. Хәерле көн, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, әниләр, апалар, сеңелләр һәм егетләребез. Менә сезнең белән 3 көн йөрүсе килгән, әлбәттә. Мәшәкатьле вакыт йөреп булмады, бик барасы киләсендә аралашасы килә. Алла бирсә, насыйп булса, киләсе елга бергәләп йөрербез әле. Сезнең менә бу йөрүләрегез Халкым минем газета битендә урын алачак, Алла бирсә. Инде әйтеп китте Кадир Рәисовна, Халкым минем газетасы, ул бөтен дөнья татар газетасы. Белгәнгечә безнең Халкым минем дигән тапшыруыбыз да бар. Һәм менә узган ел без бу минем әнием дигән бәйге елан иткән идек. Һәм менә бүген без шул җиңүчеләрне бүләкләп китәсебез килә. Ләкин бүләкләгәнчә тагын бер шундый тәкъдим, безнең бит әле гаиләтерәге әтиләребез дә бар. Шуңа күрә без игълан итәбез шундый язма бәйге, әтием гаиләтерәге дигән. Һәм сездән язмалар көтәбез. Ләкин шундый бер шарты бар. Аның өчен газетка язылган квитанция кирәк. Тулы адресыгыз, паспортный данныйларыгыз кирәк була. Язмагыз белән бергә газета артында безнең газетаның электрон почтасы күрсәтелгән. Шунда сездән материаллар һәм әлбәттә фотографиясы да кирәк булачак. Аларны көтәбез. Алла бирсә, киләсе елга аңа да нәтиҗә ясарбыз. Һәм телефоннарыгыз обязательно телефоннар кирәк. Менә быел яңадан телефоннарны сорап алдык җиңүчеләрне. Мин хатын-кызларга чын күңелдән ана бәхете, хатын-кыз бәхете телисем килә. Исән сау булыгыз.
Менә без бергә булганда гына көчле. Без үзебезгә үзебез кирәк. Без беркемгә дә башка беркемгә дә кирәк түгел. Без үзебезгә, үз халкыбызга үзебезгә кирәк. Шуңа күрә менә акыл хакның эшчәнлеге һәрберебез игътибар итә, һәркем игътибар итә, башка милләтләр дә игътибар итә соң вакытта киң җәелде, Аллага шөкер менә. Төрле тармакларга игътибар итәбез. Шуңа күрә актив булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк, аралашып яшик. Татар Конгрессы башкарма комитеты Халкым минем газетасы укучылары арасында узган. Бу минем әнием бәйгесендә катнашкан. Кадрия Идрисова җиңүче дипломы белән бүләкләнә. Бөтен дөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров. Кадрия рәсеме язмасыннан соң бик күп шалтыратулар булды. Хәтта башка газеталарда менә шундый үзәккә үтерлек, күңел кылларын тибрәтерлек язмайды ул. Бүтән кеше яратып кабул итте. Кадрия рәсеме менә әтиләргә багышланган язманы да көтәбез сездән Аллабыздан. Шундый ук диплом белән бүләкләнә Мамадыш районыннан Фирая Мингалиева. Шундый ук диплом белән бүләкләнә Гөлназ Шәмсиева Азнакай районы. Muhterem cemaat, hayırlı gün. Hazır içeriye varabız deyip de etmeyeyim, avtobuslarda oturağız deyip de etmeyeyim. Belki benim yaptan bulgandır, tavuş küterip etken vakitlarda onun için afı itersiz, aşılanmasız. Birigizge de birinin anday fikir bilen etilgen söz tügül, alga kuyulgan maksat, gün kadağına kuyulgan programını ütetip bitiru, sizge özümüz ezirlegenin barısında kursetese kiliu, görüp turasız irtengi 7'den kişki 7'ge kadar, 8'ge kadar biz sizin bilen birge bulduk. Min birgine fikrim başıma kildi, elekegi vakitte 4-5'er hatun bile turgan muhit nişik çıdağı kendi. Ondan sonra özünüz de bik elbette kızıksını birdiğiniz. Rayonun siz kiledip gene bu şu kadar zordan kılıp 100%'a burulup işledik deyip aytып түгел. Gündelik işlenip gelgen işler, prosto biz alarını bir kalıpka, bir tertipke salıp sizge көрсету maksatını aldığımızga koygan idik. Ondan sonra men rahmet aytып кетесим келе жерlik başlıklarına, Qaysigina жерlikni alsak da bik tırışıp, ondan sonra hocalık jetekçileri bilen de aşıraştık biz. Onlar da men aytып da keldirdim indi ömründe buyal görmegen maşina traktor parkının kapkalarına buyaldı. Yaşırın batırın tügül. Mene kömek güç нәрсә эшли алганлыгын biz күрсәттек. Шулай ук сезгә бик зур рәхмәт Глава Пасинләр бер яктан, кемнәр бу эштә катнашты, но икенче яктан инде эшләп булмый дигән сүзне әйтәсе булу, яна барып карагыз эшләгән аутсайдларны дип әйтерлек тә була. Тулайып алганда районыбызда 11300-дән артык гаилә бар. 300 Татарстан Республикасының атказанган хезмәткәре исемен йөртүче, 13 Россия күләмендә атказанган хезмәткәр исемен йөртүчеләр бар. Инде ел сайын 400-дән артык бала дөньяга килә, кызганычка каршы ашуның 25-30% аерылышкан елларда бар. Без сезгә күрсәттек Симет авылында Шамилова Раушания апаны, мин аны сезгә сөйләп күрсәттем. Минтимер Шәрипович аны ул Женщина года ел хатын кызы бәйгесендә ана номинациясендә беренче урынны алды. Минтимер Шәрипович аны кутлаган вакытта алдына тезләнеп, аның җилкәләренә тун салганда, менә бу аналарга бирелгән республика җитәкчеләре тарафыннан хатын-кыз анага бирелгән иң зур бәяләрнең берсе дип мин моны саныйм. Һәм ул моңа бик лаеклы кеше булды. Аны Симиткә баргандар безнең әлбәттә күреп кайттылар. Аннан соң біз бардық, менә бу ниде, Ябылаштау, Шамилов Ринатлар гаиләсе, андагы халыкның анда барып җиткәнчә һәрберсе узган чорда элекедән килгән яткәрләрне ничек итеп кул эшләрен, кул яулыклар, сөлгеләр һәм башкаларны ничек итеп бүген сезгә күрсәтү, бу шулай ук яшь буынга тәрбия һәм белем бирүнең бер чыганагы дип мин әйтер идем. Аннан соң безнең Гаттаровлар гаиләсе Кызылмишәдә
Көріп тұрасыз, әлі қайлардан, улан өтелерден, кемербалардан қайтқан халық жиылған төп негізге менә гаиләнең ничек матур яшәгәнлеген, бер-берсен ничек хөрмәт иткәннәрен, ничек балалар үстергәнен, онукчыклар үстергәнен шулай бу гаилә күрсәтеп бирә алды. Һәм дә инде ниде Гөлсинә Галимуллиналар Сабада күрдегез, малай Америкада да укып кайткан, нинди бизнеска кирип киткән, гаилә белән бөтенесе әүмәкләнеп, менә шушылай иттереп яшәп эшләп яталар. Аннан соң мин рәхмәтле, әлбәттә, монда инде авыл купкан дип әйтергә кирәк. Татар халкына гына хас булган шәй мәҗлесе, шәй табыны әзерләү өчен дә мин сезгә рәхмәт. Тагын бер кат хәерле көннәр сезгә һәрберегезгә. Менә без сезнең белән ак калфаклылар тагын бер кат әйтәм, 3 көн сабалы. Сабаларның кулашында. Менә мин шул гына сүз бәйтер идем, чөнки чын күңелдән әйтәм, чын күңелдән без аларның кулашында булдык. Бүтән яклап та. Һәм шул кадәр ихлас халык икәнен бик нык аңлап китәбез. Татар халкы кызлар менә шундый булырга тиеш. Мин әйттегез инде, менә безнең Европада булай була алмый, кадәресенә булай була алмый. Без үзебез татар. Без үзебез шулай булыйк. Мин Европалар өчен шаккатмыйм, ләкин менә монда киләбез дигән, без бит татар кешесе киләбез, монда татар хатын кызы. Без җыябыз татар хатын кызларын. Без үзебез шулай булырга тырышыйк. Мин һәр вакыт әйтәм инде, менә ак калфак. Без инде, сез белсәгез дә, мондагы безнең әле сабалар катнаша. Шушы 500-дән артык оешмада безнең нинди генә хатын кызлар юк. Мин һәр вакыт аңлап киләм, хатын кызларга мондый оешма кирәк. Безнең быел июль айында, 22 июльдә ак калфакның төзелүенә 25 ел тула. Бу беренче бөтен дөнья татар конгрессы съездында гаилә мәсьәләләрен күтәрү буенча аерым хатын кызлар секциясе эшли. Шул секциядан соң бөтен дөньяның татар хатын кызлары бергә җыелгач, уйлыйлар хатын кызлар менә шушы җәмгыяте оештыру турында. Һәм менә шунда безнең беренче хатын кызлар шушы җәмгыяте иҗтимагый оешмасы оеша һәм аңа ак калфак исеме кушыла. Аның беренче җитәкчесе Роза Патуфетулова. Сез аны беләсез инде, хатын кызлар журналының редакторы, Азат хатын журналының редакторы ул вакытта шундый исемдә йөри иде. Аннан соң ул Камәрия Зиннур кызына күчә, 2нче мәктәп гимназия директоры һәм сезнең райондашыгыз Камәрия Зиннурны беләсездер дип уйлыйм. Һәм инде 3нчесе аның Резида ханым профессор, ул университетта укытучы, рус теле кафедрасы мөдире. Һәм инде 5 ел элек бу миңа күчте дип әйтәм, миңа сайланырга туры килде. Ул вакытта миңа мәдәният министрлыгында эшли идем, ләкин мин уйладым инде мәдәният министрлыгында эшләгәндә 2 эшне алып барып булмый. Беренчедә, чөнки буны китеп йөрүләр күп монда. Китеп йөрү, чыгып китәргә кирәк, эшне калдырып гел-гел ала йөреп булмый. Шуңа күрә инде мин пенсияга чыккан көннән үк үземә сүз куеп шушы оешмага күчтем. Чөнки моңа аерым кирәк хезмәт куярга бу эш белән. Һәм менә шуннан бирле, менә 5 ел ноябрь айында безнең 5 ел була. Беренче җыенны мин бик әйбәт күз алдына китерәм, хатын кызларны җыеп алган вакытта, әле җыен түгел. Кызлар, без моннан соң калфак киеп йөри башлыйбыз дигәч, гаҗәпкә калдык бер-беребезгә карашып. Калфак каян алырга? Ничек юнәтергә? Безнең арада бер генә кешенең дә калфак җыеп караган, тегеп караган юк иде. Менә шуннан беренче эш итеп, без сентябрь айында 5нче, 6нче, 7нче сентябрьләрдә без бөтен дөнья татар хатын кызларын өйрәтү дәресенә җыйдык. Ягъни хәзер аны мастер-класс дип атыйбыз инде без. Ул Казанда үтте. 112 хатын кыз катнашты анда. Менә шуннан әкренләп безнең менә шушы калфак җыю җанланып китте. Бүген бездә проблема юк. Мин калфакны каян алыйм дигән проблема юк. Күрәсезме? Кичә кайсы гына гаиләгә барсак, Гаттаровлар гаиләсен карагыз әле. Йөгереп йөри, әле кичкенә генә, башында калфак матур бит. Матур. Калфак ул мин сезгә кичә җыелыш вакытында кызлар аңлаттым. Туп-туры булырга тиеш. Калфак кыек-мыек торырга тиеш түгел дип. Бүген күрәм, күбегезнең калфаклар туры. Кичә җыелышта катнашмаганнар гына кыйгайтып утыра калфакны. Ни өчен? Бу хатын кыз, татар хатын кызның горурлыгын һәм хатын кыз безнең төз гәүдәле булырга тиеш булган.
туп-туры йөрергә тиеш булган. Һәм аннан монда чакра дигән әйбер бар. Чакралар турында сөйләп китмим, аны мин сезгә әйтәм менә. Ул аны каплап тору билгесе дә булып тора. Каплап тору. Без бит яулык бәйләмибез без. Бер нәрсә дә кимибез, күбрәк яланбаш йөрергә тырышабыз. Һәм өченчедән хатын кызны ул күз тиюдән саклый.